Кабинетлар укучыларны каршы алырга әзер, ишек алдын тәртипкә китерергә, территорияны төзекләндерергә генә калган. Сүз Чаллыдагы Нур Ихлас мәчете каршындагы мәдрәсә турында бара. Яңа уку йорты дини мәдрәсә генә түгел, ә якшәмбе мәктәбе буларак та укучыларга гыйлем бирергә тиеш. Хәзер төзүчеләр соңгы әзерлек эшләрен алып бара. Зур габаритлы техника Нур Ихлас мәчете территориясендә иртәдән үк эшли. Биредә мәдрәсә бинасының ишек алдына бетон салалар. Материалны кирәкле урынга китерү өчен махсус насосны да эшкә җигәргә туры килгән. Төп эшләр ялланган эшчеләр тарафыннан башкарыла. Мәчет хезмәткәрләре һәм җитәкчелеге дә аларга кулдан килгәнчә ярдәм итә. Төзелеш барышында килеп туган мәсьәләләрне бергәләп җайга салалар. Уку сыйныфлары садака акчасына төзелә. Аны сакчыл кулланырга тырышалар. Төзелеш материаллары да шактый кирәк. Баскычтан тыш инвалидлар өчен пандус та куялар. Бер үк вакытта мәчет бинасыннан мәдрәсәгә кадәр электр шелтәре үткәрү эшләре дә алып барыла. Основные работы сделаны. Барлык төп эшләр башкарылды. Төзекләндерү эшләре генә калды. Баскычларны үз көчебез белән ясыйбыз. Төзекләндерүне дә үзебез башкарабыз. Ә агачлар утыртуга килгәндә Горзеленхоз вәкилләренең булышуына өметләнәбез. Территория матур булсын өчен тырышабыз. Бинада 6 уку сыйныфы, 2 фатир бар. Аларны киләчәктә арендага тапшырырга җыйналар. Фатирларның берсендә Нур Ихлас мәчете имамы яшәячәк, икенчесе әлегә буш. Бина эчендә эшләр тәмамланган диярлек, вак-төяк эшләр генә калган. Мәдрәсә ислам нигезләрен өйрәнергә теләүче төрле яшьтәге кешеләргә билгеләнгән. Каждому мусульманину нужно профессиональное образование, учиться в медресе, например. Һәр мөселманга махсус мәдрәсәдә уку мәҗбүри түгел. Биредә дә башлангыч дини гыйльми белем бирергә мөмкин. Теләгән һәр кем килеп укый ала. 4-5 ел укучылар да чырый. Без шәкертләрне күп нәрсәләргә өйрәтәбез. Алар ныклы дини белем алып чыгалар. Әлеге объектны тапшыру һәм уку сыйныфларын ачу вакыты билгеләнмәгән. Чаллы мөселманнары быел ук Нур Ихлас мәчете каршындагы яңа мәктәптә укый башлар дигән өмет бар. Идел Кыямов, Фирания Сөләйманова, Татарстан яңалыклары, Чаллы.